барча галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче бердән-бер Раббыбыз, бердән-бер хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган, безнең өчен безне тудырып үстергән әти-әниләребездән дә, үзебез үстерә торган бала оныкларыбыздан да һәм үз нәфесебез, үзебездән дә сөеклерәк булган Аллаһның илчесенә Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны чакырам тақвалыкка. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, эй иман ияләре. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни аның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Аның харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның безгә мирас итеп калдырган хазинәләренең берсе, bir хадисне искә төшереп китәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, bir мөэминнең икенче мөэмин каршында 6 хакы бар дигән. 6 прав, ягъни bir мөселманның икенче мөселман каршында 6 хакы, ягъни аның хакы безнең бурычыбыз була. Әгәр дә кардәшеңне очратсаң, аңа сәлам бир дигән. Әгәр кунакка сине чакырса, җавап бир дигән. Әгәр синнән киңәш, ихлас насихат сораса, насихатыңны бир дигән. Әгәр дә кардәшең төшкереп Аллаһка хәмд әйтсә, аңа Аллаһның рәхмәтен сора дигән. Ярхамукалла дип. Әгәр авырып китсә, барып хәлен бел, вафат булса, җиназасына бар диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай итеп, җәмәгать 6 хакның башында Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үз ара сәламләшү, безнеңчә әйткәндә исәнләшү, күрешү хакын куйды һәм мөселманнар чыннан да һәрбер җирдә мөселман кардәшләрен очратканда аларга ихластан сәлам бирергә тиешләр. Ассаламу алейкум дип. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә дә әйтте: "Эй иман китерүчеләр, үз иләрегездән башка иләргә кирмәгез, хәтта рөхсәт сорамыйча һәм йорт хуҗаларына сәлам бирмичә" диде. Менә монда да безне Аллаһ Тәгалә хәтта кисәтте, кеше өенә рөхсәт сорамыйча һәм ул өйдә яшәүчеләргә сәлам бирмичә кирмәгез диде. Һәм Абдулла ибн Умар радиллаһу анһумадан килә, сөекле пәйгамбәребездән исламда иң хәерле эш кайсысы дип сорагач, ул кешеләрне ризык белән сыйлагыз, танышыңа да, таныш түгелеңә дә сәлам бирегез диде. Хәтта айырмады. Бу синең күршеңме, туганыңмы, дустыңмы, танышыңмы, әллә инде бөтенләй синең өчен таныш булмаган кешеме, айырма юк. Бирегез сәлам, танышыңа да, таныш түгелеңә дә, һәм бу исламның иң хәерле бер күрсәткече булыр диде. Һәм чыннан да җәмәгать, бүген без яшибез шундый бер җәмгыятьтә. Кызганычка каршы ислам безгә өйрәткән, бигрәк тә без мөселман халкына
ғұрып ғадат етіп сіңдірген көп кенә әдәп әхлақларыбызны юғалттық біз. Һәм бүген кешеләр арасында исәнләшү, күрешү, бір-біріңә елмаю кебек нәрсәләр бик аздыр, бигрәк тә шәһәр җирендә. Чөнки бүген дә әле кечкенә генә татар авылларына килсәң, урамда, мәчет кырында сөйләшеп торганда исәнләшмичә беркем дә китми. Хәтта мәктәптән класслар белән өйләшеп чыккан балалар әллә кайдан исәнмесез абый дип авылда кеше исәнләшә җәмәгать. Ә шәһәрдә кай вакыт бер домда 9 этажлы бер авыл яши. Әле күбрәк тә, шулаймы? Мәсәлән, бүген зур авылларда зуррак дип әйтәбез инде. 200-дән артык хуҗалык икән, бүген квартирлар 200-300 квартирлы бүген домнар бар. Беркемне белми. Беркемне күрми. 5 ел бер лифттан төшәләр, исәнләшә белмиләр. Һәм бу җәмәгать безнең илебезнең бәләсе. Бу безнең җиребезнең бәләсе. Һәм бу бәлә белән без мусульманнар көрәшергә тиеш. Менә Эмират, Төркияләргә барсаң, килеп керәләр немецләр, англичаннар, американецлар килеп керәләр. Ярым шәрә кайберләре. Ләкин ул сине берничә тапкыр күрә, син сакаллы, түбәтәйле кай вакыт мәчеткә барасың, ул сине күрә дә елмая да, "Hello" ди. Сен карап торасың, бу миңа әйттеме икән, юкмы икән дип, әйе. Чөнки бездә андый күрешү юк. Ул сине гомеренчә беренче тапкыр һәм соңгы тапкыр күрә. Ләкин ул синең белән җылмаеп, күршесе белән күрешкән кебек исәнләшә. Ә син бүген без илебездә күршеләребез белән дә исәнләшә белмибез. Менә шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез әйткән, дөнья бетер алдыннан кешеләр танышлары белән генә күрешә башларлар дигән. Ләкин җәмәгать без бүген танышлар белән генә түгел, кай вакыт кирәк кеше белән генә күрешәбез. Әгәр дә синең аңа ниндидер ярдәмең тиерлек булса, яки син гади бер егеттән фәләновичка әйләнсәң, менә шул вакытта алар сине күрә башларга мөмкиннәр, чөнки синнән нәрсәдер өмет итүләре бар. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу безнең әхлаксызлыгыбыз. Бу без мусульман җәмгыятенең генә түгел, безнең җирлегебезнең, безнең илебезнең бәләсе булып тора бу. Һәм җәмәгать, халык кайсы гына милләттән булмасын, бүген мусульманнар дистәләрчә, йөзләрчә телләрдә сөйләшәләр, аралашалар. Ислам сәламе бөтен илләр, бөтен милләтләр өчен ул бер. Һәм аны Аллаһ Тәгалә атабыз Адәмнән нигез салды. Шушы "Ассаламу алейкум" дип ул фәрештәләргә сәлам бирде. Һәм фәрештәләр "Ва алейкассалам ва рахматуллаһ" дип аңа сәламны кайтардылар. Һәм менә шушы ислам сәламе ул зур бер байрак кебек, знамя кебек. Ул буыннан буынга, милләттән милләткә, илдән илгә, гасырдан гасырга күчеп, дөнья беткәнче дәвам итәргә тиеш. Бу безнең зур байрагыбыз булып тора, сәламебез. Һәм без ул байракны югалтырга, ватырга җимерергә тиеш түгелбез. Һәм җәмәгать, әгәр дә инде сәламның рәвешенә килсәк, "Ассаламу алейкум" дип без дуга кылабыз. Сиңа Аллаһның сәламе булсын дибез. Исәнмесең генә түгел. Саумысыз ул сорау, ул яхшы сорау, саумысыз. Ләкин ул сорау. "Ассаламу алейкум" ул дуга. Кайсысының мәгънәсе зуррак? Сорауның мәгънәсеме, әллә дуга кылуның? Әлбәттә, безнең сәламебез беренче чиратта Аллаһ белән бәйле. Без Аллаһтан бер кардәшебезне күрсәк, сорыйбыз: "Я Раббым, үзеңнең сәламыңны, иминлегеңне иңдер шушы бәндәңә" дип мусульманнар бер-берсенә дуга кылалар. Һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә хәтта сәламны арттырырга кушты. Чакырды безне. Әгәр дә син "Ассаламу алейкум" дип әйтсәң, 10 савап языла диде. Әгәр дә шушы сүзгә бер Аллаһның рәхмәте дип тәсләсәң, "Ва рахматулла" 2 тапкыр арта диде, 20 савап. Әгәр дә Аллаһның бәрәкәтен дә сорасаң, 3 тапкыр арта, 30 савап диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә мусульманнар "Ассаламу алейкум" дип
әлі ва рахматуллахи ва баракатуху деп тастасалар, альхамдулилля, һәр сәламнан 30 савап әжір алалар иншааллах. Бұл да бізге Аллахның рахметі. Шулай ук җәмәгать, сәламның әдәбе болып тұра, әгәр дә сиңа сәламны бір күләмдә бирсәләр, хайырлы болып тұра, ул сәламны сиңа арттырып кайтару аңа. Бір яхшылыкка күбрәк яхшылык белән кайтару. Һәм Ниса сүрәсенең 86-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва иза хуйитум битахия", әгәр дә сиңа бер төрле сәлам бирсәләр, мәсәлән, ассаламу алейкум дип, "Фахайю би ахсана минха ау руддуха" диде. Аларга тагында яхшырак итеп кайтарыгыз диде. Яки шул мисалда. Шуңа күрә, әгәр дә бер мөселман сиңа ассаламу алейкум дип әйтә икән, "Ва алейкумуссалам ва рахматуллах" дип сөйләсәң, бу аятка туры киләсең, тагында хайырлы. Әгәр дә сиңа бер мөселман ассаламу алейкум ва рахматуллах дип әйтә икән, "Ва алейкумуссалам" гына дип кайтару җитми. Чөнки Аллаһ Тәгалә яки арттырыгыз, яки шул күләмдә, минимум шул күләмдә бирегез диде. Шуңа күрә иң әзе "Ва алейкумуссалам ва рахматуллах" дип кайтарасың, тагында хайырлырак "Ва баракатуху" дип өстәп куясың. Бу Ниса сүрәсе 86-нчы аят. Һәм җәмәгать, дорогие братья, сегодня мы говорим о ценностях приветствий в исламе. Когда мусульманин, видя своего брата в вере, смотрит ему в лицо, дарит ему милостыню, садака, улыбку искреннюю и обращается к Аллаху за своего брата такими словами: «Ассаляму алейкум», то есть «мир тебе, мир Всевышнего». То есть это дуа на самом деле. И вот это приветствие укрепляет, дорогие братья, наше братство, нашу любовь друг к другу, укрепляет наши чувства друг к другу, которых нам, к сожалению, очень часто не хватает. И иногда, вот когда тяжело брату, да, он не знает, что делать, у него какие-то проблемы. Когда вот приходит к нему один брат, улыбается и говорит: «Ассаляму алейкум», даже настроение поднимается. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Не войдете вы в рай, пока не станете верующими, пока не уверуете, вы не войдете в рай. И вы не станете верующими, пока не полюбите друг друга». То есть совершенство имана невозможно постичь, пока мусульмане не станут любить друг друга ради довольства Аллаха. И пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал: «Не научить ли мне вас такому делу, которое заставит вас полюбить друг друга, которое обязательно будет побуждать вас к любви друг к другу». И когда мусульмане сказали: «Да, о Расулуллах», он сказал: «Распространяйте приветствие между собой». То есть здоровайтесь, салям давайте друг другу, и тогда вы полюбите друг друга. И тогда вы полюбите друг друга. Поэтому, дорогие братья, сунна пророка, саллаллаху алейхи вассалям, всегда призывает нас, чтобы мы распространяли приветствие. И как пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал, из двух братьев мусульман близок к Аллаху тот, который быстрее и первым приветствует своего брата. Вот что лучше, первым дать салям или же просто ответить на его салям? Пророк, когда спросили: «Я Расулаллах, два мусульманина встречаются, и кто из них первым должен давать салям?» Пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал: «Первым даст салям тот, который ближе к Аллаху». Тот, который ближе к Аллаху. Поэтому, если мы хотим быть ближе к Аллаху, давайте соревноваться в саляме. Давайте не будем ждать, пока там брат увидит нас, откроет рот, придумает, пока соберет предложение, да, и поприветствует. Давайте первым давать салям, и тогда это будет причиной того, что мы будем ближе к Аллаху. И, дорогие братья, были такие сподвижники, которые, машаллах, которые придумывали такие дела, которые заставляли их встречаться с братьями, и при встрече они давали салям друг другу. Абдулла ибн Умар, очень часто его видели на рынке. И они видели, что он что-то не продает, не покупает. И спросили у него: «Ты почему видим тебя на рынке? Ты не покупаешь, не продаешь?» А он говорит: «Я, прихожу на рынок, потому что здесь много братьев. Я прихожу, чтобы просто
приветствовать их, приветствовать их. То есть это аджр, это награда, иншаллах. И в исламе есть порядок, этикет приветствования друг друга. И вот хочу вспомнить один хадис. Может быть, многие наши братья знают этот хадис, да? Но, машаллах, вот в этом хадисе столько жизненных правил, и в этом хадисе решение стольких проблем, машаллах, которые возникают у нас в жизни. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, объяснил нам порядок, кто должен первый приветствовать своего брата. И он сказал: «Нәрседедер утырып барушы, иң бірінші сәлемлясын жеулене». Тот, который едет верхом на чем-то, пусть первый поприветствует того, кто идет пешком. Пусть тот, кто идет пешком, первым поприветствует того, кто сидит. Того, кто сидит. Пусть маленькая группа поприветствует большую группу. Если здесь 3 мусульманина, а там 10, не надо, чтобы эти 10 их приветствовали. А пусть вот эта маленькая группа уважит большую группу и приветствует большую группу. Пусть молодые приветствуют старших первыми. И вот на самом деле, вот в этих словах, дорогие братья, столько мудрости, машаллах. Вот почему тот, который на чем-то едет, ну, неважно, это конь, верблюд, ишак, да, или же престижная модель иномарки, да, почему он должен первый увидеть пешего и первым его поприветствовать? Вот вы знаете, когда на что-то садишься, особенно если это дорогая машина, почему-то у нас зрение портится. И мы перестаем видеть, замечать тех, которые у нас за лобовым стеклом. Да? Мы не видим пешеходов, мы не видим других прохожих, да, потому что мы вот здесь, понимаете. И вот ислам – это прививка. Это прививка от страшной болезни, которая называется высокомерие, надменность. Поэтому кто должен искать глазами братьев, чтобы поприветствовать их? Тот, который за рулем, или кто пешком? Нет. Тот, кто за рулем, он должен видеть всех. Потому что это есть этикет. Это есть лечение от этой страшной болезни надменность. Пусть пророк саллаллаху алейхи сказал: молодые приветствуют старших. Почему старшие должны видеть молодежь и первыми должны здороваться? Нет. Пускай молодой подойдет, бабай белян поздоровается, аби белян поздоровается, кто постарше его, абы белян, пусть он первым поздоровается. Это же уважение к старшим. Уважение к старшим. Пророк саллаллаху алейхи сказал: не из нас тот, кто не уважает седину, то есть не уважает старших. Поэтому вот эти правила, они очень важны для нас. И ислам учит нас приветствовать и даже детей. Даже детей. Вот во многих татарских деревнях, я это замечал, когда был маленьким, когда отцы здоровались друг с другом, мы тогда на них так смотрели, да? Они вот так за руки здоровались, а нас почему-то все время оставляли. Потому что, как-то не принято подходить к ребенку такой, салям говорить, да? Это, вот такое правило было. И я не помню, сколько лет мне было, когда я так за отцом так прятался, шел, и один его друг с ним поздоровался, а потом меня увидел, понимаете? И со мной вот так, как со взором, мне так было, это был праздник для меня. Я прямо таким взрослым себя почувствовал. Пророк, алейхиссаляту вассалям, он всегда здоровался с младшими. Он с детьми здоровался. И побуждал сподвижников, чтобы они здоровались с детьми. И сподвижники, когда видели группу, например, детей играла где-то, они здоровались с ними и говорили: пророк, алейхиссаляту вассалям, учил нас приветствовать и детей, потому что, во-первых, это уважение к детям, это их воспитывает, да, и это учит детей тоже здороваться. Учит детей здороваться. Поэтому в исламе мы здороваемся и с детьми. И, дорогие братья, также у нас есть такая вот в народе, есть такой обычай, может быть, так скажем, привычка, если ты один раз в день поздоровался, все. Даже когда, например, 5 человек стоят, он там с этим 4 поздоровался, он их первый раз видел, а с тобой, говорит, мы уже виделись. В исламе нет такого. Пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал: если встретятся 2 брата, пусть они поприветствуют друг друга. И если между ними окажется камень
дерево, какой-то забор, стена, и они из-за разлуки, вот, даже вот когда они идут, например, между ними дерево, там, столб, машина проезжает, и они снова встречаются, пророк, алейхиссалату вассалям, пускай поздороваются еще раз. Пускай еще раз поздороваются. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, учил нас здороваться. Если ты 10 раз в день встречаешься, надо 10 раз в день встречаться, 100 раз, потому что это дуа. Это дуа, это нрав мусульманина. И пророк, алейхиссалату вассалям, учил нас этому великому нраву. И, дорогие братья, вот иногда, когда видишь братьев, вот иногда видишь, вот так тяжело некоторым братьям просто поздороваться с людьми. Вот, ну, это не наш нрав, это не качество мусульманина. Пророк, алейхиссалату вассалям, сказал, самые немощные люди, то есть самые слабые, бессильные, немощные люди, это те, которые даже дуа не могут делать. Потому что дуа, это, там ничего не надо делать, ты просто проси, субханаллах. Это самый легкий айбадат, дуа. А самые скупые люди, это те, которые скупятся дать салям друг другу. Вот иногда жалко кому-то денег дать, времени дать, да? А здесь, дорогие братья, просто нужно открыть рот и салям сказать. Да? Вот поэтому пророк салям сказал, самые скупые люди, да, это те, которые скупятся на салям друг другу. Поэтому мы не должны, дорогие братья, скупиться. И вот два момента, и завершу этим хутбу, да, два момента хочу обозначить, две проблемы. Первое. Мусульманин здоровается с братьями. Да, мусульманину категорически запрещено, харам, здороваться за ручки, прикасаться тела чужой женщины. Это твоя мать, это твоя сестра, тетя родная, все, можешь с ними обниматься, целоваться, это твоя родня, это твоя дочка. Но, если это чужая женщина, мы не здороваемся. Но некоторые братья, я замечаю, утверждаю, что фитнес здоровится с чужими женщинами, они с бабушками даже не здороваются. То есть бабушке, ей 80 лет, так ее даже обнять можно. Тут никакого шахвата нет уже. Да? То есть эта бабушка, она жила в одном подъезде с тобой 5 лет. Ты всегда, когда еще намаз не читал, вот это то, что мне рассказывают бабушки сами. Он говорит, намаз не читал, в мечеть не ходил, все время с нами здоровался, улыбался, общался, скамейкой посидел. А бабушкам как раз это надо. Многие бабушки, они детей даже не видят, им не до мамы, понимаете? Ей надо общение, с кем-то поздороваться, там кто-нибудь абихалярничек скажет, она все там целый день будет радоваться, да? И тут сосед мусульманином стал, в мечеть начал ходить, и ему фитно, понимаете, с женщинами здороваться, и не здороваются с бабушкой. Поэтому это неправильно. Тут речь идет про других женщин. А вот здесь, если это бабушка, если это апа какая-то, если это мать твоего друга, ну, поздоровайся с ней. Никто же не говорит, обнимайся за ручки. Да? Просто улыбнись и поздоровайся. Это проблема наша. Многие не понимают этого. И второй момент, дорогие братья, когда на самом деле с кем-то здороваешься, ему салям даешь, он смотрит на тебя так, как будто ты, я не знаю, у нас у татар говорят, как будто ты у него отца убил. Но ты же, ну, может быть, он на имама только так смотрит, я не знаю. Да, но так нельзя, дорогие братья. Да, у всех у нас есть проблемы. Да, но когда ты видишь брата, и покажи свою искренность, улыбнись, машаллах. Ты же не враг его. Может быть, он даже как будто там на улице с алкоголиком лучше встречается, чем с тобой, да? Поэтому мы, мусульмане, должны искренне здороваться друг с другом. Мы должны улыбаться друг другу. Машаллах. Это же наша умма. Мы семья, дорогие братья. Мы вообще-то все с вами собираемся в одном раю жить. Да, поэтому как мы там будем жить, если в этой жизни мы не сможем даже улыбаться друг другу? Вы не войдете в рай, пророк саллаллаху сказал, пока не полюбите друг друга. И что? Что же делать, чтобы полюбить друг друга? Распространяйте салям между вами. Поэтому, дорогие братья, Аллахның рахматы белән безгә менә шушы Аллаһның биргән бу бит хикмәте исәнләшү, сәламләшү, күрешү, җәмәгать, безнең сәламебез ул безнең җәмгыятьтә бердәмлекне арттыра, татулыкны арттыра, дуслыкны арттыра, җәмәгать. Шуңа күрә бер-беребезнең дуслыгыбызны, бер-беребезнең мәхәббәтебезне ныгытып, арттырып яшәргә Раббым безгә насыйп етсен. Һәм
иншалла жәннәткә кергәндә дә. Мөселманнар төркем жәннәткә кергәндә аларны фәрештәләр каршы алачаклар. Һәм нәрсә дип әйтәчәкләр? Саламун алейкум тибтум фадхулуха халидин дип әйтәчәкләр. Сәлам сезгә. Анда да сәлам бирәчәкләр. Сез хәерле эш кылдыгыз, кирегез жәннәткә, мәңгелеккә дип әйтәчәкләр. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким.